Аны искә алу чараларының берсендә Татарның бөек шагыйре Хәсән Туфан, Галимҗан Ибраһимов безнең әдәбиятыбызның мәгънәви президенты булса, Гомәр Гали аның баш министры иде дип әйтә. Соңрак Рафаэль ага Мостафин бу сүзләрне бераз үзгәртеп, Гомәр Галине татар әдәбиятының премьер-министры дип та атый. 20-30 еллар әдәбиятының күгендә иң якты йолдызларның берсе булып балкыган, заманында искиткеч зур абруйга ия булган бу шәхес Гомәр Билал улы Гали. Һәм инде әлеге шәхес турында азмы күпме мәгълүматыбызны яңартып алыйк. Чөнки әлеге шәхеснең биографиясе безгә 20-30 еллардагы татар әдәбияты тормышын яхшырак күз алдына китерергә мөмкинлек бирә. Без әле хәзердә белә торган, яхшы эшли торган оешмаларның берсе ул Татарстан Язучылар берлеге. Әлеге оешманың һәм гомумән язучыларның оешма булып берләшеп яшәүнең тарихы әлеге Гомәр Галиләр вакытына аларның эшчәнлек алып барган дәверенә барып тоташа. Димәк, Гомәр Гали. Ул 1900 елның 16 июнендә хәзерге Буа районының Иске Тинчәле авылында туа. Менә аның туу датасы бик тә уңайлы. Гасырның нәкъ башы. Автобиографиясына таянсак, ул нәкъ менә пролетар совет язучысы исеменә туры килгән тәрҗемәи хәлгә ия. Чынлап та аның биографиясе бик тә дөрес. Ягъни ул чоры өчен бик тә шундый пролетарлыкның критерийларына туры килә торган биография. Чөнки ул чагыштырмача ярлы гаиләдә туа. Күп кенә язучылар сыман ул мулла малае түгел. Авылында, мәктәптә белем алганнан соң ул бәхет эзләп Донбасска китә. Бу елларда менә үзләренең биографиясын, хезмәт карьерасын гыйлем белән, дини гыйлем, дөньяви белем белән, мәдрәсә белән бәйли алмаган, ләкин кайда булса китеп бәхет эзләргә омтылган яшьләрнең күбесе, әлбәттә, шахта белән үзен бәйли һәм чынлап та Гомәр Гали, Гомәр Билал улы 1 ел ярым гомерен Грендичевка станциясе янындагы күмер шахталарында үткәрә. Һәм инде аннан соң ярты еллап белем алганнан соң туган ягындагы бер авылда мәктәптә эшләп ала. Һәм шул вакытта менә гражданнар сугышы башлана. Гражданнар сугышы башланган вакытта Гомәргә 18 яшь. Ул Кызыл армиядә хезмәт итә. 1919 елның язында ул фронтка кушыла да, ул әзерлек үткән батальон Деникинга каршы хәрәкәтләрдә катнаша. Икенче Сембер эшчеләре полкы чолганышта калып, 700ләп сугышчы шул исәптән Гомәр дә әсирлеккә эләгә. Димәк, биографиядә тагын бер мөһим момент. Ул әле сугышта катнашып калмаган, акларга әсирлеккә дә төшкән булган. Димәк, шушы авырлыкны да кичергән. Әмма ул инде әсирлектә озак тормый, качып китә. Озакламый инде акларның Идел буендагы гаскәрләре тулысынча тармарда ителә. Шушы дәвердә гражданнар сугышы елларында Гомәр Гали Сембердә, ягъни Ульяновскида чыгып барган Таң газетасында языша башлый. Бу әлбәттә Исхакыйларның Таңы түгел, бу революцион Таң газетасы, эшчеләр газетасы. Әкренләп матбугат һәм әдәбият дөньясында Гомәр Гали исеме барлыкка килә. 21 елда, димәк, 21 яшендә ул Казанга күчеп китә. Һәм шушы чорда инде ул даими рәвештә матбугатта языша башлый. Яшьләр өчен чыккан Кызыл Шәрык яшьләр журналында һәм Кызыл яшьләр газетасында аның һәр санында диярлек әсәрләре басылып бара. Шушы вакытларда Казанда Татар коммунистлар университеты да барлыкка килә. 22 елда ул шушы университетның әдәбият бүлегенә укырга керә. Коммунистлар университеты дигән төшенчә бу чорда нәкъ менә яңа кадрларны, яңа партия кадрларын тәрбияләү максатыннан барлыкка килгән уку йортларының атамасы. Мондый университетлар, коммунистлар университетлары төрле шәһәрләрдә булган. Шул исәптән Казанда шушы ТКУ Тат коммунистлар университеты барлыкка килә. Аның корпуслары хәзерге Казанның Ершов урамындагы КФУ хастаханәсе биналарында урнаша. Кайчандыр ул биналарда Казан дини академиясы урнашса, соңраганда госпиталь була һәм инде хәзер вакытта анда хастахана. Шушы биналарда чынлыкта әдәбият белән бәйле күп кенә шәхесләр укыган, йөргән, аралашкан, чөнки
Галимҗан Ибраһимов та әлеге университетта укыта, һәм Ибраһимов укыткан дәвердә анда Гомәр Гали укый. Гомәр Гали белән Галимҗан Ибраһимов бик тә бәйле шәхесләр. Гомәр Гали гомере буена Галимҗан Ибраһимовның укучысы булып кала, аның белән аралаша, аннан насихатлар ала. Һәм инде менә 3 ел дәвамында булачак премьер-министр дип әйтик инде шушы әдәбият бүлегендә белем ала. 1925 елда исә Гомәр Гали язмышында шундый бик кызыклы тагын бер вакыйга була. Бу елны Париж шәһәрендә заманча декоратив һәм сәнәгый сәнгатьләрнең халыкара күргәзмәсе үтә. Башка илләр еллар буена әзерләнеп катнашкан әлеге чарага Советлар Союзы соңгы айларда гына чакырыла һәм бик тиз арада павильон төзеп, шушы күргәзмә кысаларында Советлар Союзына кергән республикаларның, андагы халыкларның мәдәни казанышлары тәкъдим ителә. Мәскәүдән менә бу милли республикаларга, шушы Татарстан Республикасына аерым шундый күрсәтмәләр җибәрелә. Татарстанны тәкъдим итәр өчен кандидатларны менә бу академик үзәк дигән оешма барлый. Ул Наркомпрос, халык мәгарифе комиссариаты каршындагы аерым бер оешма була. Шушы оешмада Галимҗан Ибраһимов җитәкчелек итә бу елларда. Һәм инде Галимҗан Ибраһимов сәнгать белгече Петр Дульскийны һәм күпләргә әле ул вакытта бөтенләй билгеле булмаган Гомәр Галине Парижга җибәрә. Ягъни Парижда Гомәр Гали татар мәдәниятенең бер зур вәкиле буларак катнаша. Ул инде юкка гына булай гына бармый, Галимҗан Ибраһимов аны билгеле бер күрсәтмәләр биреп җибәрә. Ул шушы илләр Парижга җыелган төрле халык мәдәниятләренең иң яхшы үрнәкләре белән танышырга һәм нәрсәне Татарстанда, Татарстан җирендә кулланылып була, шуларны өйрәнергә тиеш була. Бу вазифаны ул яхшыдан башкарып чыккандыр дип беләбез. Һәр хәлдә командировка нәтиҗәсендә аның чит илләрдә исемле зур гына очеркы барлыкка килә. Заманында бу очерк аерым китап булып басылып чыгып, шактый популярлык казана. Анда Гомәр Гали Латвия белән Литва, Польша, Алмания һәм Франция турында җинтекләп үзенең сәяхәтнамәсен, хатирәләрен теркәп калдыра. Парижда шушы күргәзмә барышында татар мәдәнияте дә тәкъдим ителә. Татар мәдәниятен дөньяга таныту эшендә Гомәр Гали шушы күргәзмәнең катнашчысы буларак үзенең өлешен кертеп калдыра дисәк тә буладыр. Һәм инде Парижда урап кайтканнан соң Гомәр Галинең карьерасы алга таба бик тиз үсеп китә. 25 яшында ул безнең Юл журналының җаваплы сәркатибы итеп билгеләнә. Ягъни хәзерге Казан атларының шундый бабасы булган журналда эшләп ала ул. Әлбәттә, яшь язучы, яшь әдәбият галиме шундый яшь журналда эшли, аның тирәсендә яшьләр туплана әлбәттә ки. 1927 елда ул журналның мөхәррир итеп билгеләнелә. Тиздән журнал гомумән Атака дигән исемгә үзгәртелә, 2 атнага бер чыга торган шундый көчле басмага әверелә. Узак еллар дәвамында ул шушы журнал белән эш итә, журналның алга таба шундый киңәшчесе булып кала. 1931 елның көзендә Гомәр Галине Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият секторы мөдире һәм гомумән баш мөхәррир итеп тә билгеләп куялар. Ягъни ул оештыру һәм җитәкчелек итү эшендә җәлеп ителә. Аның җитәкче һәм оратор сыйфатында да, редакция хезмәте буларак та, редакция хезмәткәре буларак та аның сыйфатларын, аның казанышларын замандашлары югары бәяләгән. Чынлап та ул яхшы оештыручы. Мәсәлән, Газиз Иделле аның турында булай яза. Агымдагы әдәби хәрәкәтнең гел үзәгендә була ул. Кайберәүләр кебек әкрен кыймылдану нәрсә икәнлеген белми. Гел ашыга, алга иелебрәк бик кызу атлап йөри, чаба, артыннан һич өлгерерлек түгел. Аның барлык хәрәкәтләре, сөйләве, язуы, чыгышлары барысы да кызу, үткен, кискен һәм гадел. Язучы Абзал Шамов шулай ук менә аның замандашы шулай ук тагын бер кызык кына хатирәләр теркәп калдырган. Гомәр редакциягә кайчан гына килмәсен, аның бүлмәгә керүен сизми калмыйсың. Ул пальто җапайларын шишеп җибәреп, һәр вакыттагыча бүселеп торган кара портфелен култыгына кыстырган килеш, ашыгып, бераз алпан-тилпән атлабрак килеп керә, исәнләшә, өс киемен сала
һәм шундук хәтта ишектән кергәндә үк урамда үзе тап булган берәр кызык хәлне сөйләргә керешә. Булмаса, яңа берәр анекдот сөйләп ала. Ничектер аның белән бергә безнең караңгы бүлмәбезгә яктылык кергән, нур кергән, саф һава кергән сыман булып китә. Гомәр яхшы оратор да иде. Җыелышларда докладлар ясый, әһәмиятле мәсьәләләр каралган шакта чыгып сөйли, үз фикерен әйтмичә калмый. Аңа сүз бирелгәч, ул гадәтенчә трибунага ашыгып менә, алдан әзерләгән тезисларын кесәсеннән чыгарып алдына куя. Сүзләре шишмәдәй агып чыга, җөмләләре бау ишкәндәй бер-беренә тыгыз бәйләнеп бара. Фикере тирәнәя, киңәя һәм залның игътибарын үзенә җәлеп итә. Кыскасы, менә дигән оратор, менә дигән шундый дус кеше, редакция хезмәткәре дә, редактор да, әдәби берләшмә җитәкчесе дә. Әлбәттә, әдәбият турында чыгышлар ясар өчен, оратор булыр өчен, фикер йөртер өчен, башкаларга киңәш бирер өчен үзеңә дә әдип булырга кирәк. Күпмедер дәрәҗәдә булса, син барыбер яза да белергә тиешсең. Гомәр Галинең 20-нче елларда басылган хикәяләре аның реалистик проза вәкиле булу турында сөйли. Бу хикәяләр халыкка аңлаешлы, гади тел белән язылганнар. Аларның сөйләү чараларында матур язарга, күп шулланырга омтылу юк, дип бәя бирә менә Гариф Ахунов. Әлбәттә, аның хикәяләре бик күп түгел, ләкин үз вакытында ул хикәяләр халыкның игътибарын җәлеп иткән. Биктимер ничек эшче булды, ат саклаганда, Кубань буйларында беренче мәхәббәт дигән хикәяләре үз вакытында ничектер халыкны дулкынландырып алган. Әмма аның беренче чиратта әдәбият өчен мөһим булган эшчәнлеге, гомумән татар мәдәнияте өчен мөһим булган эшчәнлеге оештыручылыкта, лидерлыкта. Гомәр Гали яшь язучыларның иң беренче оешмасы булган Октябрь исемле берлекне оештыруда катнаша. Монда инде шундый бер өчлек булган: Кавый Нәҗми, Һади Такташ һәм Гомәр Гали. Алар 23-нче елда Казанда шушы берләшмәне булдыралар. Ул берләшмә озак эшләми, әмма аның нигезендә тиздән Татар пролетар язучылары ассоциациясе барлыкка килә. Монда инде Гомәр җитәкче булып тора. ТАП дигән оешма, Татарская ассоциация пролетарских писателей, ул хәзерге язучылар берлегенең башында торган, аңа хәтлек булган зур берләшмә. Аның Мәскәүдәге шундый баш оешмасы да булган, РАП дип аталган, Российская ассоциация пролетарских писателей. Инде 34-нче елда шушы Бөтен Советлар Союзында гомуми язучылар берлеге оешкан дәвердә Гомәр Гали Татарстанда язучылар союзын оештыру комитетының рәисәше буларак хезмәт итә. Бу вакытта әдәбиятка килгән һәм ничектер үзен күрсәтергә омтылган һәрбер кеше, һәрбер яшь әдип барыбер Гомәр Гали белән аралаша, аның белән киңәш табыш итә. Кыскасы, менә чып-чынлап Гомәр Гали әдәби тормышның үзәгендә кыйнап кына тормый, аның башында торучы кешеләрнең берсе. Һәм ул яшьләр белән эшне бик зур югарылыкта башкара. Яшьләр белән системалы рәвештә эшләргә кирәк. Бу мәсьәлә Гомәр Гали өчен бик мөһим була. Менә шул ук Абзал Шамов шушы Гомәр Галинең яшьләр белән эшчәнлеге турында болай яза. Нинди генә жанр вәкиле булмасын, чыннан да талантлы, өметле яшь язучы икән, аның иҗатына аеруча игътибар итә иде. Ул аның басылып чыккан әсәрләре белән генә түгел, язылу процессындагы әсәрләре белән дә, шулай ук яшь авторның җәмгыятьтәге урыны, үзен тотышы белән дә кызыксына. Һәм бу чыннан дөреслеккә туры килгән сүзләр. Гомәр Гали күреп алган һәм үстергән, этәргеч булган язучылар арасында Фатих Кәрим, Фатих Хөсни, Газиз Иделле кебек авторлар бар. Менә монда Шамовның бер сүзе бик мөһим. Ул язучының әсәренә түгел, аның җәмгыятьтәге урыны һәм үзен тотышына да игътибар бирә иде. Ягъни язучы, яшь язучының язучы образына туры килүен дә кайгырткан әлеге оештыручы. Әдәби берләшмә һәм әдәби журнал, нәшрият эше белән бергә Гомәр Гали әле әдәби тәнкыйть юнәлешендә алга алып бара. Ул гомумән әдәби тәнкыйть белән бик җитди рәвештә шөгыльләнә. Һәм инде 35-нче елда партия обкомы бюросы аны Совет әдәбияты журналының җавап редакторы итеп билгеләде һәм аның барлык башка эшләреннән азат итә. Ул бары тик шушы әдәби процесс белән шөгыльләнә һәм әдәби тәнкыйтьне үстерү белән шөгыльләнергә тиеш була.
Әлбәттә, Гомәр Галинең әдәби тәнкыйтьче буларак хезмәтенә бәя биргәндә шул чор реалийларын истә торырга кирәк. Әлбәттә, бу вакытта вульгар социологизм мәсьәләсе дә бик кискен тора. Вульгар социологизм принцибы аркасында Гомәр Гали дә кайсыдыр вакытта Фатих Әмирхан, Тукай, Дәрдемән кебек шагыйрьләрне буржуаз әдип дип кенә бәяли башлый. Әмма бу хәл безнең 20нче елларда булса, 30нчы елларда аның инде карашлары бераз үзгәрә. 50нче елларда язылган бер көндәлегендә ул кеше шартлар җимеше дип яза. Менә бу гыйбарә кешенең шартлар җимеше булуы аның үзенә дә бик кагыла. Кайчандыр ул Солтангалиевчыларга, Троцкийчыларга каршы мәкаләләр язса, соңрак инде аның ул үзе дә шушы дошманнар белән көрәшнең корбанына әверелә. Үз вакытында, сүз уңаеннан 1929-1930 елларда Гомәр Гали медицина институтында татар теле кафедрасында җитәкли. Менә аның ул беренче җирдә эшли, язучылар белән идарә итү, әдәби журналда эшләү белән бер рәттән ул 5 ел дәвамында булачак табибларга татар телен укыту белән шөгыльләнә. Менә аның бер гыйбрәтле ягы бар. Мединститутта татар телен укыткан Гомәр Галигә соңрак медицина фәне белән тирәнрәк танышырга туры киләчәк. Булар инде репрессия чоры белән бәйле. Гомәр Гали үзе дә, аның гаиләсе дә тулысынча репрессия корбаннары. Ул кулга алынгач, аның хатынын да кулга алалар. Инде балаларын шулай ук кайсын кая тараталар, колониягә тараталар. Хатыны Харирә Зинатулла кызы Биктахирова белән ул Казанның атаклы 17нче татар мәктәбе директоры Габдурахман Рафиковның 40 еллык иҗат бәйрәмендә таныша. Габдурахман Рафиков дигән кеше ул үзе бик кызыклы шәхес, аның даирәсендә, аның аралашкан даирәдә бик күп яшәүчеләр була. Ташлардан ул даирәгә керә, туфаннар да ул даирәгә керә. Шушы Рафиковның юбилей кичәсендә Харирә белән Гомәр танышалар һәм бер елдан соң алар өйләнешәләр. Харирә ханым, Харирә Галиева, ул финансист, бухгалтер, Казанда шушы юнәлештә белем ала һәм эшли, һәм инде аларның гаиләсендә 2 кыз бала туа. 31нче елда аларга Казан үзәгендә бик матур гына бер урында, Шәрек күл буенда фатир бирәләр. Алар шушында яшиләр. Гомәр Гали димәк, үзенең лидерлык сыйфатларына ия булган кеше буларак үзенең хезмәтләрен башкара. Инде Харирә апа Казанда оешмаларның берсендә бухгалтер булып эшли. Ләкин 36нчы елның көзендә Татарстан язучылары берлеген әкренләп менә эшкәртә башлыйлар. Репрессияларның зур дулкынына әзерлек башлана. Иң әүвәл натурализм һәм формализмга каршы игълан ителгән көрәш кысаларында Язучылар союзы кемдә булса, союздан чыгарып, кемдә булса карап итәргә тиеш була. Бу эшне Кавый Нәҗми ул вакытта союзның җитәкчесе, НКВДлар теләгәнчә башкарып чыгармый. Ниндидер теге чистканы тиешенчә үткәрми дисәк тә була инде. Һәм әгәр дә инде чистканы, чистартуны Нәҗми башкармый икән, бу эшне НКВД үзе башкара ала дигән фикергә киләләр. 37нче елның 10 мартында Гомәр Гали кулга алына. Ул әлбәттә үзенең гаепле икәнлеген танымый. Ул аны кулга алырга килгән кешеләргә әйтеп куя, мин тиздән барып җибәрәчәксез ди. Һәм менә аны инде фатирын тентегәндә бик күп кулъязмалар, хатлар, китаплар, көндәлекләр алып кителә. Алар инде гаиләгә кире кайтмый. Шушы сакланган хатлар кулга алынган вакытта НКВДга алып кителгән документлар арасында Галимҗан Ибраһимов белән хат алышуларны аеруча җентекләп өйрәнәләр. Чөнки менә бу кулга алу процессы киләчәктә Галимҗан Ибраһимовны кулга алыр өчен дә бер нигез буларак кулланыла. Әлбәттә, Гомәр Галине кулга алу күпләрне тетрәндерә. Чөнки Гомәр Галине кемне, ләкин Гомәр Галине дошманнарга эшләгән, дошманнар яклы булган дип әйтергә беркемнең дә нигезе булмый. Фатих Кәрим кайсыдыр бер мәҗлестә бу хакта менә үзенең шушы арест белән килешмәү хакында кычкырып та, сүз белән дә әйтә.
Һәм менә тиздән шушы Фатих Кәримне кулга алыр өчен бу бер сәбәп тә була. Гомәр Гали троцкист, зиновьевчы булуда һәм башка бик күп төрле гөнаһларда гаепләнә. Казан төрмәсендә аны бик күп тапкырлар кыйныйлар, газаплыйлар. Аңа булган претензияләрнең берсе менә Ибраһимов белән аралашу, икенче яктан аңа 25нче елда Парижга барып кайтуында искә төшерәләр. Фатих Кәрим һәм Кавы Нәҗми кебек халык дошманнары белән дуслыкта гаеплиләр. Әлбәттә, менә ул кулга алынган вакытта Фатих Кәрим дә, Кавы Нәҗми дә халык дошманнары дип игълан ителмәгәннәр, әмма менә аларның да игълан ителәчәге димәк инде ул вакытта билгеле була. Бик күп шундый сынауларны кичерә, әмма үзен гаепләү актына ул кул куймый, үзен гаепле дип танымый. Ахыр чиктә Гомәр Галине үлемгә хөкем итмиләр, 10 елга төрмәгә утырталар. 37 елның августында тройка аны 10 елга хөкем итә. Владимирда, Орелда, шулай төрмәләрдә утырганнан соң, ул Норильскка, димәк, төньякка хезмәт төзәтү лагеренә җибәрелә. Монда инде аңа эшләргә дә кирәк була. Һәм ул шушы вакытта ике әйбергә таяна. Беренчедән, ул җан тәне белән үзенең гаепсезлегенә инанган була. Нәрсә, үзен гаепле дип инде ул һич тә танымый. Икенче яктан, ул шушында лагерда яңа һөнәр үзләштерә. Ул әкренләп медицина белемен үзләштерә һәм гади генә операцияларында башкара башлый. Менә шу медицина өлешендә ул инде медбрат булып хезмәт итә. Бу караңгы төн минем өчен кайчан бетәр дип яза ул көндәлегендә. 47нче елда аның җәза вакыты тәмамлана һәм инде ул туган ягына кайта. Авылына кайта, бик олы яшьтәге әти-әнисе янында яшәп ала. Аңа башта Казанга кайтырга рөхсәт бирмиләр, авылда гына булырга рөхсәт була. Ул инде ахыр чиктә гаиләсе янына кайту бәхетенә ирешә. Һәм чынлап та лагердан ул инде шактый үзгәреп, олыгаеп кайта. Дөньяга карашы да үзгәрә, кешеләргә карата булган мөнәсәбәте дә, аларга булган карашы да үзгәрә. Ул күпмедер дәрәҗәдә деколониаль дискурста фикер йөртә башлый. Дөресен әйтергә кирәк, аның бу фикер сөреше ул бик тә коммунистларча була. Чөнки ул, мәсәлән, татар мәдәниятен, татар зыялыларын, ничектер тулысынча рус интеллигенциясының энекәшләре, рус телләреннән соң икенче дәрәҗәдә торган итеп күрү белән ризалашмый. Ахыр чиктә Ленинның һәм Ленин заманының коммунистларының да идеясы шуннан гыйбарәт. Рус халкы һәм башка халыклар алар тиз хокуклы дигән. Сталин чорында бу идея бераз үзгәреп китә. Гомәр Гали исә чынлап та татар әдәбиятын, татар тарихын объектив рәвештә яктыртырга кирәк дип әйтә. Әлбәттә, ул бу мәсьәлә индидер ачык чыгышлар ясамый, ләкин көндәлекләрендә бу хакта язган индидер теркәгән фикерләре, язмалары бар. Татар әдәбиятының шушы ул булмаган 10 ел эчендәге халәтен исә ул күпме дәрәҗәдә деградация дип бәяли. Әлбәттә, монда инде лагердан кайткан һәм ничектер эчендә үпкәсе, ачуы булган кешенең дә сүзләре бардыр. Әмма ни генә булса да, ул шактый кыю һәм дөрес әйткәндә кызыклы фикерләр теркәп калдыра көндәлегендә. Әлбәттә, лагердан кайткан Гомәр Гали күпләр өчен уңайсыз кеше була. Урнашыр өчен яхшы урын да таба алмый. Медицина институтында аның клиникасында статист булып эшләп ала. Горький музее белән хезмәт килешүе төзеп ала. Шәриф Камал һәм Максим Горький темасына эзләнү алып барырга тиеш була ул. Әмма Гомәр Гали өстеннән донос язарга итешәләр. 49нчы елның июнендә аны кабат кулга алып, инде гомерлеккә сөргөнгә җибәрәләр. Сөргөн урыны иттереп Красноярск крае билгеләнә. Һәм ахыр чиктә Красноярск краенда Подпорожье исемле авылда ул инде үтерелә. Бу шундый көнкүреш мәсьәләсенә бәйле конфликт нәтиҗәсендә ул бер кеше тарафыннан үтерелә. Ягъни бу сәяси үлем түгел, әмма менә аның язмышы шундый аянычлы. Ул иреккә чыгара тиеш булса да, иреккә чыгып яңадан гомерлеккә сөргөнгә җибәрелә. 54нче елда аның язмышы шулай аянычлы рәвештә өзелә. Бу вакытта инде ул иреккә кайту турында хатлар яза. Сталин үлеменнән соң, бәлки якын арада
озат иткәндә булырлар иде. Һәрхәлдә 56 елда менә Хәсән Туфан Казанга кайткан сыман, Гомәр Гали да Казанга кайта алган булыр иде. Әмма язмыш ул Красноярск краенда һәлак була һәм инде яңадан әдәбиятка хезмәт итә алмый. Гади тыныч шәрәиттә татар әдәбиятына хезмәт күрсәтә алырлык мәгърифәте бар иде. Бу менә Бакый Урманчының сүзе. Бакый абый бөтен кеше турында яхшы сүз әйтә алмаган. Менә Гомәр Гали турында ул исә шундый сүз әйтә. Татар әдәбиятына әле зур хезмәтләр күрсәтә алыр иде ди. Әйе, Гомәр Гали 54 елда һәлак була, әмма 55 елның августында Советлар Союзы Югары судының хәрби коллегиясе Гомәр Гали эшен яңадан карап, аны тулысынча аклый. Үлгәннән соң булса да, аның инде исеме акланды, исеме төшерелгән каратап юылды. Һәм инде әкренләп 60-70 елларда Казанда Гомәр Галигә бәйле истәлек чаралары үткәрелә башлый. Ягъни ул менә бу мәгънәсез көрәштә ахырчыкта барыбер җиңеп чыга, чөнки аның исеме кайтарылды, ул акланды. 2000 елда аның 100 еллыгына багышланган зур тантаналар оештырыла. Аның туган авылы Иске Тинчәленең урта мәктәбендә Гомәр Гали исемендәге әдәби музей да оештырыла. Һәм инде ул яшәгән йортта Казанда шушындый махсус бер истәлек тактасы да куелды. Әлбәттә, Гомәр Гали исеме бүгенге көндә еш яңрамый, аның әдәби әсәрләрен без инде укымыйбыз, аның тәнкыйть мәкаләләре белән танышучылар күп түгелдер. Әмма Гомәр Гали төзегән Татарстан ул яши, чөнки Гомәр Гали безнең тарихыбызга нинди өлеш керткән. Ул 20-30 елларда, 40 елларда хәтта Татарстан язучыларын шундый оештыруда, аларны юнәлешкә кертеп җибәрүдә катнаша. Ул без һаман да укый торган Казан утлары журналының ул чордагы безнең юл, атака Совет әдәбияты журналларының бик мөһим хезмәткәре, редакторы һәм шулай оештыручыларның берсе. Ул күрсәткән ниндидер бер башлап җибәргән трендлар әле һаман дәвам итә. Кыскасы, әдәби тормышыбызның тарихы Гомәр Гали кебек шәхесләр белән бәйле. Әлеге шәхесне белгән, таныган, өйрәнгән очракта без тарихыбызның менә бу өлешен, әдәбиятны оештырып җибәрү тарихын яхшырак беләчәкбез. Безнең тарих турында менә шу безнең бер пазлыбыз, тарихи пазлыбыз аңлаешлырак булачак. Гомәр Галинең китаплары соңгы вакытта басылмаса да, элегрәк чыккан җыентыклары бар, һәм анда аның матур гына хикәяләрен күрергә мөмкин. Җай чыкканда Гомәр Галинең хикәяләрен дә укып алырга киңәш итәм. Шулай Казанда әгәр дә Миргасов йорты тирәсендә буласыз икән, Череккүл янында буласыз икән, Гомәр Гали яшәгән йортка күз салыгыз, анда мемориаль такта бар, һәм инде Гомәр Гали дигән кеше дә дөньяда булган, ул да безнең әдәбиятыбызга, мәдәниятебезгә хезмәт иткән, татар мәдәниятен кайчандыр Парижда тәкъдим иткән дип уйлап, аны искә алып үтегез.